Ул бит минем алтын сәгать. Шәмсия Җиһангирова. Икенче бүлек. Әти дә өйрәткәндер. Тик мин әнинекен күбрәк хәтерлим. Әтине сирәгрәк күрә идек. Ул гел эштә, җәен комбайнда, кышын тракторда, иртән китә, кич кайта, кайткач та сүзе кыска. Әниегезнең сүзен тыңладыгызмы? Булыштыгызмы? Әйбәт кенә булдыгызмы? Карышмадыгызмы? Әни авызыннан әйбәт кенә булдылар, карышмадылар дигән җөпләү ишеткәч, саран гына елмаеп, кесәсендә казына башлый. Без батырайып, аның янына йылышабыз. Күзләребез ут яна. Менә хәзер әткәйебезнең май карага буялып беткән күпме генә юса да үз тесенә керми торган көрәктәй кулы шалбар кесәсеннән чыгар да куян күчтәнәче. Кайсыбыз аны әти кулыннан беренче булып эләктереп калыр. Хәер, кем генә эләктерсә дә, хәрәмләшмичә тигезләп бүләбез аны. Кыбырсуыбыз әти кулыннан күчтәнәчне беренче булып эләктерү өчен. Куян күчтәнәчен бер читкәрәк китеп, рәхәтләнеп шәйни башлыйсың. Башка бер булса, моннан зуррак булса да, шәйнәми генә бер кабуда йотып җибәрер идең. Куян күчтәнәче шул ул. Аның тәмлелекләре. Мин аны кымнарын, бозларын шытырдата, хәзер дә ашар идем әле. Юк шул инде. Ул бит нәкъ менә әнине тыңлаган өчен ләгә иде. Дөрес, без әтине дә тыңлый идек. Хәтта үзе өйдә булмаганда да әни аның саен әтиегезгә әйтәм, әтиегезгә әйтсәмме, үтерә дип гел искәртеп торыр иде. Әтиегезгә әйтәм. Әтинең сөрмәле кара күзләренә усаллык чыгарырга тырышып, астан сезеп каравы. Әтиегез үтерә, өй матчасына кыстырылган сыйык чыбык һәм эштән кайткач һәр кич ишек төбендә шалбар биленнән суырып алынып, өй бүрәнәсендәге агач чигә менеп кунаклаучы бил кайышы иде. Менә шулар безне тыңлаулы, эш сөючән итте дә инде. Дөрес, әтиегезгә әйтәме туры килгәләсә дә, әтиегез үтерәне татып караган булмады. Әтидән курку да түгел иде бу, әтинең гаилә башлыгы, йорт хуҗасы икәнен аңлау иде. Һәм без аңлаулы-тыңлаулы булып үстек тә. Әрсез имансыз булмадык. Нәкъ менә әни өйрәткәнчә, үзебезнекен бирдек, кешәй беренә тимәдек. Хәер, алдашам. Кешәй беренә тидем мин бер тапкыр. Бер генә тапкыр. Ләкин сабагы мәңгелеккә калды. Авыл баласының эштән кала бар белгән уены нәрсә инде? Кышын чаңгы чана, кәшәкә, җәй су кыйыну. Шөкер, елгабыз бар. Сарашлы. Кечкенә генә. Алдым. Без кечкенә чакта дәрья кебек иде ул. Аркылыга йөзеп чыгам димә. Сарашлы сөнгә кыя ди. Миннән 3 яшькә зуррак апам. Сөн Агыйделгә барып кушыла ди, 7 яшькә зуррагы. Агыйдел дигәннәре тагын әллә кайсысына барып кушыла имеш. Аннары кая китәдер? Кем белгән? Кирәге дә юк. Сарашлыбыз бар, битте китте. Әле күрше авыл малайларына улда юк. Безгә йөриләр кыенырга. Сарашлыбыз бар-барында, тик мин йөзә белмим шул. Йөзә белмәсәң, су төбенә киткәнеңне көттә тор. Шуңа күрә дә йөзә белмәгән малайларны әниләре һәр чак су кыенырга барырга җыенганда, "Кара аны, батып үлсәң әтиеңә әйтеп үтертәм" дип колагына киртләтеп җибәрәләр иде. Ни уят, мин дә шулар исемлегендә. Апаларым 2 яктан 2 кулымнан тотып йөздергәндә йөзә беләм дә шикелле. Тик арыдык инде сине җитәкләп йөздереп дип кулларын ышкындырулары була, балта кебек су төбенә төшәм дә китәм. Берничә җәй интектеләр шулай минем белән.
Һәм менә бер җәйне әти белән әни әйтмешли зур егет булдым. Кул пышкысының икенче ягына тотынып, утынны кисәм генә түгел, ярам да. Аны тугарам гына түгел, җигәм дә хәзер. Апамнарга тотынып кына түгел, үзем дә йөзә беләм. Сарашлыны аркылыга йөзеп чыгып, үземне сынап карыйсы гына бар. Бераз өстәрәк ярлары тал тирәкләр белән капланган зурлар кыена торган урын бар. Безне анда якын да җибәрмиләр. Кичкенәләрне су җене суыра имеш. Ничек дип аягыңнан тартып тор инде? Шуны белгәнгә, бала чага ул урынга борын төртми. Ләкин ул урынның тынып торган чагы була. Яшь җилкенчәк, әти-әни, әби-бабайлар барысы да эштә. Илә туры үткән, кич җитмәгән чагы.